Чираттагы кытлау сәламебез Ульяновск шәһәренә оча. Бүген үзенең матур туган көнен Югары Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Хасанова Зөлфия Рафаэль кызы каршылый. Аңа 31 яшь тула. Матур гомер тантанасы белән чын күңелдән аны әтисе Рафаэль Кәлимуллович, әнисе Гөлфия Сабировна, энесе Айрат, тормыш иптәше Юлия, племянницасы Амина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген күз нурыбыз, алтын алмабыз, йөрәгебез парәсе, кызыбызның, яраткан апамның туган көне. Зөлфиябез безнең ягымлы, җаныбызны җылыткан, күңелебезне куандырган, йөрәгебезне тынычландырган балабыз. Бала чактан ук ул олыны-олы, кешене кеше итеп хөрмәтләп яшәргә өйрәнде. Мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәренең педагогия университетында белем алды һәм үз хезмәт юлын банкта башлап җибәрде. Улыгайгач үзенә гомер яры итеп киявебезне сайлап алды һәм безнең бәхеткә яраткан аныгыбыз Залинаны бүләк иттеләр. Бездән ераграк яшәсәләр дә җае чыккан саен кайтып йөриләр. Барыбызны да бик якын күреп яшиләр алар. Кадерле балабыз, таң җилләре искән минутларда, көн туганда якты нур булып, йөрәгемнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа гөл булып. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәвеңне генә телибез. Гомер үтә диеп, моңсуланма, өмет гөлкәйләре сүнмәсен. Алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Кадерле яраткан апам, кызыбыз, чын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Балачак вакытына бер мизгелгә генә кайтасы да, бар дөнья мәшәкатьләрен онытып, бала чактагыча әниебезнең куенында иркәләнәсе. Бар иде ул матур чакларыбыз. Үсеп җитеп, гаиләләребезне корып өлгердек. Аллага шөкер, тормыш бәхете татып, балаларыбызны үстереп яшибез. Жизни белән сезнең гаиләгезгә без сөенеп карыйбыз. Төрле яктан сездән үрнәк алып яшибез. Кадерлебез, чын күңелдән сиңа бетмәс төкәнмәс исәнлек, саулык, гаиләңдә бәрәкәт һәм эшеңдә уңышлар телибез. Бар хыялларың син теләгәнчә тормышка ашсын. Бәхеткә сән гомердә дә кимемәсен. Бер-беребезнең кадерен белеп, әти-әнигә еш кына кунакка кайтып гомер кичерсә идек. Апамның гомер бәйрәме. Без кунакка җыелдык. Аңа ихластан исәнлек, бәхет теләргә булдык. Яраткан ирең сиңа гел сөенеп кенә карасын. Әгәр булса кайгыларың алар җилдә таралсын. Шаулап чәчәк аткан сыман йөзләрең балкып торсын. Гомерләрең матур җырдай тигез генә агылсын. Ел артыннан еллар уза, ә син һаман яшәле. Үзең теләгәнчә җаным яшә дә яшә әле. Хөрмәтле Зөлфия Рафаэлевна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
Торда тели изге матур телekler Qabul bulsun şınığa aşsın ihlas eytilgen sözler Tuğan kündəgi tileklerini uyup sol senin көңіліңе Yaşa matur bul bəxtli şu tilegim üzüne Tuğan kündəgi tileklerini uyup sol senin көңіліңе Yaşa matur bul bəxtli şu tilegim üzüne Yaşa matur bul bəxtli şu tilegim üzüne Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.